Табышмак әйтәм, Рәмия, җавабын тап. Мыегы бар, сакалы юк, туны бар, чапаны юк. Файдасы идә булгач, яланга сәфәре юк. Бу нинди хайван? Рамай, бу табышмакның җавабын беләм. Бу мәче. Дөрес. Әйдә, ялкау мәче уенын уйныйбыз. Син мәче, ә мин тычкан булырмын. Әнә иркәгә әйт, ул бит мәче. Ярар алайса, хәзер әйтеп карыйм. Иркә, безнең белән ялкау мәче уенын уйныйсыңмы? Ул нинди уен тагын? Аның исемен син уйлап таптыңмы, Рамай? Юк, ялкау мәче ул татар халык уены. Мин тапкан исем түгел. Ялкау мәче утыра җырлап, юа битен ул иренеп мырлап. Ул ялкау көндез йокыда була, тора да юна, кирелеп сызыла. Килсен төн генә тычканга каршы, китә ул мәче сугышырга менә. Иркә, син мәче, ә без Рәмия белән тычканнар. Хәзер син безне куып тотарга тиеш. Кем тотыла, шул мәче була. Рамай, миңа качышлы уены күбрәк ошый. Мин хәзер 10-га кадәр саныйм, ә сез качыгыз. Ярар алайса, әйдә качышлыны уйныйбыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Рәмия, кайын агачы артына кач. Кызык, ә Иркә кайсыбызны беренче табар икән?